Фонарь. Кайдасың ул? ДимДимыч, син нәрсә эзлисең? Фонарьны. Менә ул. Нәрсәгә ул сиңа? Катя белән сөйләшмәкче булам. Фонарь ашалма. Син аны телефон белән бутамадыңмы? Сез берни дә аңламыйсыз. Без Катя белән яшерен код уйлап таптык. Бер яктыртып алу сәламны аңлата. Катя да сиңа сәлам ди. Ике тапкыр нәрсәне аңлата? Катя, хәлләрең ничек дип сорады. Хәзер әйбәт дип җавап бирәм. Ой, нишләде бу? Эшләми бугаю. Күреп торам. Ни өчен? Теләсә кайсы фонарь ул чыбыклар ярдәмендә тоташкан батарея белән лампочка гына. Алар арасында сүндергеч бар. Сүндергечнең контактлары ялгангач, батарея лампочканы электр белән тәэмин итә башлый. Ул яна башлый. Әгәр фонарь эшләмәсә, димәк, өчесенең берсе. Я батарея утырган, я лампочка янып чыккан, я сүндергеч ватылган дигән сүз. Хәзер теориядан практикага күчәбез. Вакыт юк инде күчеп торырга. Әгәр дә мин хәзер 3 тапкыр яндырып алмасам, ул мине сөйләшәсе килми дип уйлап үпкәләячәк. Син кайгырма гына. Без сиңа булышырбыз. Хәзер ярдәм букчасына гына барып киләбез дә. Ишетәсеңме, әнисәй? Ниндидер сәер тавыш. Ишетәм. Әнә нәрсә тыбырдаган икән ул? Хәтипус, безгә ярдәм букчасы кирәк. Фонарьны төзәтергә. Фонарь дисезме? Беләсезме? Бер вакыт сезнең карбабаегыз бик зур фонарьны төзәтү өчен юлда шытка атланып, ерак җирләргә барып кайткан. Нинди зур фонарьны? Маяк дип аталганын. Маяк гаять зур фонарь. Ул корабларга юл күрсәтү өчен кирәк. Кешеләр маякларны борынгы заманнардан бирле куллана. Иң атаклы маяк Александрийский маягы. Аны безнең дәвергә чаклы Мисырда төзегәннәр. Биеклеге 100 метрдан артык булган. Борынгы греклар бу маякны дөньядагы 7 мөгъҗизаның берсе дип санаган. Борынгы заманнарда утын якканнар. Хәзерге яктылыкны куәтле электр лампалары бирә. Күп кенә заманча маяклар яктырту белән бергә радиосигналлар да җибәрә. Шул сәбәпле кораблар, очкычлар аларны бик ераклардан ук күрәләр. Кая йөзәргә яки очарга яравын, кая ярамавын билгелиләр. Карт бабагызның батырлыгы белән ул маяк яңадан эшли башлады. Бер генә карап та юлдан тайпылмады. Симка, әйдә фонарьны төзәтеп кенә калмыйбыз. Батырлык та эшлибез. Карт бабай кебекме? Әйдә, ничек уйлыйсың? Безгә бу эт юлдашчы була аламы? Шугаләмә, миңа ябыш. Тукта. Бар урыныңа. Менә бу батырлык эш булсын. Маякны гына төзәтәс калды. ДимДимыч, китер монда аны. Нинди маякны тагын? Теге фонарьны инде. Кирәкме инде хәзер? Ничек кирәкми? Катяга барсы да әйбәт дип ничек әйтәсең соң? Мин инде әйттем. Менә булай. Юк, без алай килешмәдек. Әйе, без нәрсә? Батыр
итегез. Мультипликацион фильм халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер